Исәмісіз Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вақты. Студияда мен Румил Карамиев. Игътибарыңызга бүгінгі программаның төп темалары. Дүрт көн рәттән сәүдә үзәгенә бомба куелу турында хәбәр итәләр. Хәзер бу факт буенча җинаять эше кузгатылды. Шолыда сайлауларга кандидатларны теркәү төгәлләнде. Теләк белдерүчеләрнең барысы да теркәлү процессын үтә алмады. Чәчәкләр бәйрәме шәһәрдәшләрне үзенчәлекле бакча белән каршы алачак. 27 ел рәттән үткәрелүче фестивальнең башка яңалыкларын хәбәрчебез белеште. Халык бүгеннән саф һавада рәхәтләнеп китап укый алачак. Шәһәрдә әдәби Шолы дип аталган фестиваль старт алды. Бүген сәүдә үзәгенә яңа бомба куелу турында хәбәр иттеләр. Әлеге хәл инде 4-нче көн рәттән кабатлана. Орында полиция хезмәткәрләре, коткаручылар, ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хезмәткәрләре эшләде. Алдагы 3 көндә сәүдә үзәгеннән кешеләрне эвакуацияләделәр. Бүген халык залда калды. Кинологлар параллель рәвештә шартлаткыч эзләде. Хәзер аноним рәвештә шартлатып бомба турында ялган сүз таратучыга карата җинаять эше кузгатылды. В настоящее время устанавливается личность. Бу кешене эзләү бара, факт буенча җинаять эше кузгатылды. Ялган хәбәр таратучыга 2 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. 45 депутатлык мандатына 132 кандидат дәгъва итте. Шолыда кичә кандидатларны теркәү төгәлләнде. Бүген матбугат конференциясында 3-нче чакырылыш шәһәр советына депутатларны теркәү кампаниясына йомгак ясадылар. Сайлауларда катнашырга теләүчеләрнең барысы да теркәлү процессын үтә алмады. Ни сәбәпле? Сорауга җавапны безнең хәбәрчебез Лейсен Ханова сюжетында. Иногда обвиняют в том, что мы специально выбираем те папки, где есть нарушения. Нет. Идет выборка. Сайлауларда Юрий Шейн, Максим Сейфетдинов, Эрик Валиев һәм башкалар катнашмаячак. Территориаль сайлау комиссияләрендә барлыгы 10-нан артык кешене теркәмәделәр. Шулай ук Россия ветераннары һәм Россия коммунистлары партияләре дә исемлектән төшеп калды. Соңгылары кичә үзәк территориаль сайлау комиссиясендә сансыз пикет үткәрде. Алар фирканы сайлауларда катнашу өчен теркәүне таләп итте. Комиссия рәисе Азат Фатхетдинов әйтүенчә, бу законны тупас бузу булыр иде, чөнки аларның имза кагазларында хаталар 10%-тан артып китә. Өстәвенә комиссия исеменә имзалар җыючыдан үзенең бу процедурада бөтенләй катнашу булмау турында гариза да кабул ителгән. Естественно, такая проверка была проведена. Имзаларны эксперт-криминалистлар, миграция хезмәткәрләре, белгечләр ярдәмендә тикшердек. Шуннан да тупас закон бузу очраклары ачыкланды. Имзаларны тикшерү комиссиясе 3 августтан 12-сенә кадәр эшләде. Сайлауларда катнашу хокукыннан Сергей Еретнов та мәхрүм калды. Основное нарушение у Еретнова. Еретновның төп хатасы шунда, ул имза кагазларын тутыруда кимчелекләр күп. 7 кагазга ул шәхси имзасын куймаган, шулай ук даталарын да күрсәтмәгән. Партия исемлеге буенча барлыгы 53 кандидат теркәлде. 79 кеше бер мандатлы округлардан сайлауларда катнаша. 3-нче чакырылыш шәһәр советына депутатлыкка кандидатларның тулы исемлеге белән территориаль сайлау комиссияләре сайтында танышырга мөмкин. Лейсан Ханова, Илнар Харисов, Шолы ТВ яңалыклар. Бош фатирда янгын чыкты. Кичә кич 43-16 йорты фатирында 3 бүлмәле фатирда фатир янды. Беренчел фаразлар буенча зал бүлмәсендәге диванга ут капкан. Янгын сөндерүчеләрне күршеләр чакыра. Фатир хуҗалары бу вакытта бакчада була. Күршеләре әйтүенчә, фатирда имин гаилә яши. Ну, семья, ирле хатынны торалар, кызлары, по-моему, бар еще. Хатыны һәр вакыт спортом занимается и обливается. Площадь пожара составила 20 квадратных. Әлеге факт буенча тикшерү эше бара. Янгын чыгуның беренчел сәбәбе электр җиһазларын кулланганда куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү. Аяк булмаган машина йөртүче катнашында чираттагы авария теркәлде. Юл транспорт һәлакәте бүген төнлә 48-нче комплекс янында була. Ford Focus автомобиле зур тизлектә баганага килеп бәрелә. Үлүчеләр юк, әмма пассажирларга зыян килде. Ул баш мие селкенү белән хастаханәгә озатылды. Машина йөртүчегә 30 000 сум күләмендә штраф яны яки 15 тәүлеккә ареска салыначак. Шолыда хәйләкәр рәссамнар күбәйеп киткән, осталар акча ясый һәм аны чын итеп куллана. Бу елда гына да бу эш буенча 50 очрак теркәлгән. Узган ел белән чагыштырганда 8 тапкырга күбрәк. Ясалма акчаларны оригиналдан аеру бик авыр. Вот, смотрите, пусто, только одни карточки.
Лейла үзе белән акча йөртергә яратмый. Әгәр дә инде пластик карталар белән түләп булмый икән, ул бер ни дә сатып алмый. Акчаны мондый юл белән саклап калу иң куркынычсызы. Ә инде карта югалса, аны яптырырга мөмкин. Бу очракта иң мөһиме ялганчылар кулына эләкмисең. Мин үзем ялганны чын акчадан айыра алмыйм. Ә картадагы акчаларны ялганга алыштырып булмый. Бу елны ялган акча ясаучылар эше буенча 50 факт теркәлгән. Узган ел белән чагыштырганда 8 тапкыр артыграк. Алдакчылар яхшы урын һәм уңайлы вакытны сайлый белә. Ялган акчаларны кичкенә киоскларда, базарда, гомумән акчаны тикшереп карап булмый торган урыннарда алыштыралар. Ялганчы рәсемнәр өчен кичке вакыт иң кулайы, чөнки бу вакытта сатучылар бик ара һәм акчаны тикшереп карап алуны уйламый. В основном идут у нас поделки 5000-ных купюр. Гадәттә 5000-лек купюралар йөри һәм сыйфатлары бик яхшы. Күз белән генә белеп булмаса, детектор яки экспертиза ярдәмгә килә. Экспертиза кулланмаска да мөмкин. Банклар һәм кибетләрдә акчаны тикшерү өчен тиешле техника куелган. Мәсәлән, банкта акча белән эшләүче хезмәткәрләрдә ультрафиолет детекторлар бар. Купюраны детекторга якын китерү белән билгеле бер тамгалар яктыра. Безнең яңа касса техникасы һәм квалификациялы хезмәткәрләр тырышлыгы белән ялган акча ясаучыларның омтылышларын тыя барабыз. Акчаны тикшерү өчен техника ярдәме кирәк түгел. Бу капкынга эләкмәс өчен бары тик игътибарлы булырга гына кирәк. Әгәр кулыгызга ялган акча килеп керсә, һичшиксез полициягә хәбәр итәргә кирәк. Аның белән товар сатып алсагыз, үзегезгә җавап бирергә туры киләчәк. Моның өчен 15 елга кадәр төрмә җәзасы көтелә. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, Шаллы ТВ, Яңалыклар. Лилия быелгы чәчәкләр бәйрәменең төп символикасы булачак. Фестиваль шәһәребездә менә инде 20 ел рәттән оештырыла. Ел саен меңләгән шәһәрдәшләрне һәм чаллы кунакларын җәлеп итә. Күләмле композициялар быел үзенчәлекле бакча дип аталган темага багышланачак. Идарә итү кампанияларында әзерлек эшләре гөрләй. Это наш Гуфи. Он сделан из металлического каркаса, обшит мешковиной. Әкият персонажына күлмәкне мең яфрактан тегәләр. Бу яганнан соң балаларның яраткан мульт герое әзер булачак. Электротехниклар идарә итү компаниясе фестивальгә чәчәкләр Диснейленды иҗат итмәкче. Күләмле фигуралар дип аталса да, бәйге шартлары буенча фигураның зурлыгы беренче планда түгел. Күләменә карап түгел, моны күбрәк чәчәкләр булга тиеш. Әгәр дә күбрәк чәчәкләр шул композиция урын билиләр икән, матур шушы чәчәкләр алар инде бик яктырып торырга тиеш. Шул исәптән аның зурлыгы, кишилеге бик мөһим түгел. Күләмле композициядан тыш фестиваль программасында үзенчәлекле картина, прическа, чәчәк хуҗабикәсенә, маскарад киебенә бәйге үткәрелә. Шулай ук ай дәвамында барган иң яхшы ишегалды конкурсы җиңүчеләре игълан ителәчәк. Фестивальдә бүлмә, бакча һәм декоратив чәчәкләр ярминкәсе оештырыла. Биредә төрле өлкә кешеләре катнаша ала. Постепенно меняем формат нашего фестиваля. Ел сайын форматны үзгәртеп торабыз. Чәчәк белән кызыксынган һәркем монда танышсын, уңышлары белән уртаклашсын. Төрле профессия кешеләре бер-берсеннән үзенә кирәкле мәгълүмат алып калсын дип тырышабыз. Фестивальне ачу тантанасы 29 август көненә билгеләнде. Чәчәк композициялары белән 30 августта да хозурланырга мөмкин булачак. Илсия Валиуллина, Айрат Закиров, Алексей Иванов, Шаллы ТВ, Яңалыклар. Шәһәр көненә багышланган бәйрәм җыраларының чираттагысы бүген энергетик мәдәният сараенда үтте. Биргә Комсомол районының ветераннары, пенсионерлары чакырылды. Залда утыручыларның күбесе автогигант төзүдә катнашкан, олар хөрмәтенә сәхнәдән җырлар, матур сүзләр яңгырады. Юбилей кичәсенә Наил Мәхдиев тә килде. Чыгышында ул республика программаларының тормышка ашырылуын ассызыклады. Шәһәрдә юллар төзекләнә, социаль мөһим объектлар төзелә. Мы благодарим Рустама Нуриевича Миниханова за постоянную поддержку, я вам искренне говорю, потому что мне приходится работать с руководством республики. И я думаю, что мы вместе с вами будем делать так, чтобы город Набережные Челны проявил бы активность в проведении крупной политической кампании. Бәйрәмдә республика өчен мөһим чара 13 сентябрьдә булачак сайлаулар хакында да сөйләштеләр. Өлкән буын иң актив сайлаучылар булып тора. Безнең ветераннар һәр даим һәр сайлауда самый актив катнашалар. Бу елда да обязательно бик мөһим, бу елдагы сайлаулар без бит президент сайлыйбыз. Шәһәр көне уңайыннан бәйрәм чаралары алга таба да дәвам итәчәк. Фәридә Сабирҗанова, Руслан Ахунов, Шаллы ТВ, Яңалыклар.
Бүгін шәһәр халқы совхозда китап оқи башлаячак. Әдәби шоллы исеме астында узган фестиваль Җиңү паркында башланып китте. Бәйрәмдә тамаша кылучылар өчен ирекле микрофонга шигырьләр уку мөмкинлеге дә бар иде. Әлеге чара Чаллы шәһәренең 85 еллыгына башлана. Сине генә яратырмын дидең. Иң бәхетле кеше иттерсәң. Әгәр миңа җимах бакчасыннан алтын алма үзеп китерсәң. Артистлар җирле язучы һәм шагыйрьләрнең совхозда шигырьләр укуы бәйрәмнең төп үзенчәлеге. КамАЗ автозаводы төзелеше еллары башында шәһәрнең күренекле татар язучылары һәм шагыйрьләре еш кунак булган. Алар төзелеш мәйданчыкларында чыгышлар ясаган, шигырьләрен укыган. Бу юлы да нәкъ элеккеге еллардагыча халыкны шәһәрдә яшәп иҗат итүче шагыйрьләр, җырчылар һәм сәнгать әһелләре сәламләде. Әдәби шаллы шигыри фестивале кысаларында 2 әдәби бәйге игълан итте. Бүгенге Җиңү паркында үтә торган бу фестивальдә шәһәребезнең иң укыла торган язучылар ачыкланачак. Чөнки аларның иҗатлары буенча безнең шәһәрбез халкы үзләренең иң кызыклы бәяләмәләрен яздылар. Икенче бәйге шаллы язучылары иҗатын иң тирәнтен белүче укучыларыбызны ачыклау иде. Бүген шундый ук укучыларыбыз да ачыкланды. Мондый әдәби чаралар бөтен Татарстан буенча бара. Мәсәлән, Казанда әдәби ишегалды дигән бик күп чаралар үткәрелә. Түбән Камада әдәби майдан, безнең Шаллыда инде әдәби бульвар. Һәм инде һәр вакытта сайын диярлек инде без җыелышып инде менә шул халык алдына чыгып инде үзебезнең шигырьләрне укыйбыз, китапларыбызны күрсәтәбез. Монда төрле күргәзмәләр эшли. Менә бүген инде балалар белән шундый ук әдәби бульвар үткәрелә. Әдәби шаллыда язучылар, сәнгатькәрләр һәм балалар һәм спорт мәйданчыклары гөрли. Төрле чыгышлардан тыш китап укучы Чаллы, бай тарихлы Татарстаным, шушы яктан шушы төбәктән без исемле фотографиялар һәм әдәби күргәзмәләр эшләде. Асфальтта рәсем ясау акциялары, бәйгеләр, викториналар, төрле истәлекле бүләкләр уйнатылды. Илсия Валиуллина, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Безнең яңалыкларны сез tvchilny.ru рәсми сайтында әлбәттә карый аласыз. Шулай көн дәвамында без 10-да, 12-дә, 14-дә, 16 сәгатьләрдә Чаллы ТВ, ТВ-центр каналларында көн яңалыклары белән сезне таныштырып барабыз. Әмма республика, ил, дөнья хәбәрләре белән сезне күңел радиосы алып баручылар көн дәвамында бик рәхәтләнеп таныштыра һәм әлбәттә инде көн дәвамында җитәрлек яхшы кайф бүләк итә. Мин Ромил Карами бүгенге сезнең белән саубуллашам. Иртәгә нәкъ шушы урында һәм шушы вакытта без сезнең белән һичшиксез күрешербез. Үзегезне саклагыз. Үзе укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар.
Шолы икмәге акционерлык җәмгыяте һәм Португалия сәүдә үзәге үз продукциясының сыйфатлы һәм куркынычсыз булуын тагын бер кат дәлилләде. Предприятие барлык икмәк һәм кондитер эшләнмәләренә ГОС-Р ISO 22000 сертификатларын алды. Бу сыйфатның халыкара стандарты. Наша главная задача Без куркынычсыз продукция ясап чыгаруны максат итәбез. Чималдан алып әзер эшләмәләргә кадәр барысы да җитди тикшерү үтә. Продукцияның сыйфаты предприятиенең үз лабораториясында тикшерелә. И мы в республике одни из первых, кто внедрили этот стандарт. Без бу стандартларны производствога кертүебез белән горурланабыз. Хәзер алга таба да шушы югарылыктан төшмәү бурычы тора. И мөһиме клиентларыбыз продукцияның сыйфатыннан канәгать булсын. Аларның безгә карата шикаятьләре булмасын. Шолы икмәге өчен өстенлекле юнәлеш булып элеккечә үк югары сыйфатлы продукция ясап чыгару тора. Сертификатлар шуны раслый да инде.